6-нчы Россия күләм онлайн әдәби марафон тәмам. Нәтиҗәләре нинди? Эфирда таяуны нуктасы тапшыру, студияда Венера Аитова, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә, гадәттәгечә темалар ашында фикергезне җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүгезне, кызылга басып килешмәүгезне. Рәйлә, без сездән башларбыз инде. Сез бит төп идея чыганагы, шишмә башында торучы, сез гомумән иң беренче шуны эшләп башлап җибәргән кеше. Максаты нинди? Бу онлайн марафонның. Максаты дигәндә, иң беренче рәттә әдәби марафонга күпләр өчен ул яшәү рәвешенә әйләнде. Аның максаты иң беренче рәттә кешеләрдә яхшы гадәт формалаштыру, китап уку гадәте. Безнең әле башка бик күп проектлар бар, сәламәт иртә, анда кешенең үзенә сәламәтлеген кайгырту, иртән туры һәм башкалары. Без инде төрле проектлар аша кешеләрдә яхшы гадәт формалаштыруны максат итәбез. Димәк, нәкъ шуның өчен 21 көн. 21 көн дәвамында гадәттә нинди булса кеше гадәт формалаша дигән шундый гыйбарә бар инде. Әлбәттә аның һәр кешедә ул төрлечә, кемдәдер ул 3 көндә дә булырга мөмкин, кемнеңдер ел дәвамында да формалашмаса мөмкин. Бар шундый пластик хирург, ул игътибар иткән 21 көндә кеше үзенең ясалма яңа икенче борынына инде сизми башлый. Менә бу әйбер гадәткә керү, ияләшү, ул инде бизнеска да, гомумән тормышның башка өлешләренә кирип киткән. Шартлары нинди иде? Кемнәр катнашыр өчен кемнәр нәрсә эшләргә тиеш иде? Әдәби марафонда катнашу өчен бары тик 21 көн дәвамында татарча китаплар укырга кирәк, алар бик күп, һәм 21 көн дәвамында көн сайын укыган әсәрнең, китапның кызыклы өзекләрен ВКонтакте социаль сетьләрендә әдәби марафон хэштегы белән урнаштырырга кирәк. Бары тик ВКонтакте социаль сетьләрендә генә. Без аны Инстаграмда да үткәрдек, Инстаграмда да, башка социаль сетьләрдә дә, әмма ләкин ВКонтактеда аны эшләү күпкә җиңелрәк. Һәм инде ВКонтактеның татар телендә тәрҗемәчесе буларак, татар телендә алып баручы буларак, татар телендә мондый проектларны оештыру күпкә җиңел. Татарстан китап нәшрияты белән без әлеге әдәби марафонны инде 4 тапкыр үткәрәбез. Ел саен, квартал саен безнең берәр марафон була. Инде җәй көне без аны балалар өчен үткәрәбез. Анда балалар катнаша. Чикләүләр юк. Яшь буенча да, ил буенча да, дөньяның төрле почмагында яшәүче татарлар һәм гомумән татарларына түгел, барысы да әдәби марафонда катнаша алалар. Нәкъ шуны сорыйсы иде, нишләп дөнья күләм түгел дип, нишләп Россия күләм дип сорыйсы иде? Без дөнья күләм дип игълан иттек, әмма ләкин әлеге проект ул Сарафан радиосы тәкъдим буенча бара. Иң беренче марафонда безнең 30-лап кына кеше катнашкан иде. Алар инде үзләренең дусларына тәкъдим итеп, икенчесендә 60 булды, өченчесендә 120, менә инде 6-нчысында ул 343 кешегә җитте. Сұрау бар, Рәйлә әфәндегә. Билгеле, сезнең рухи максатыгыз ул китап сөючеләр армиясын арттыру, ләкин шул вакытта менә бу онлайн марафон ул конкурс рәвешендә үтә бит, әйме? Димәк, анда җиңүчеләр һәм җиңүче бар дигән сүз. Ул онлайн проект дип ата, ул онлайн бәйге дип аталмый. Әмма дә ләкин иң беренче рәттә кеше үз-үзенә вызов ташыра тиеш. Үз-үзенә 21 көн дәвамында көн саен мин китап укый аламмы? Кеше иң беренче рәттә тайм менеджментка өйрәнә, вакытны дөрес сайларга. Икенчедән кеше үзенә куйган сүзне үтәргә өйрәнә, үзе алдында, башкалар алдында. Ягъни аның кешенең күп кенә характеристикалары ныгый. Шулай да бит инде җиңүчеләр бардыр, ачыклыйсыздыр итмәсә. Җиңүчегә нинди бүләк? Җиңүчеләргә ничек ачыклана? Без җиңүчеләр арасыннан баштарак сайлыйк. Иң күп китапларны укучыларны, иң күп кешеләрне алып килүчеләрне, гомумән 8 төрле параметр буенча исәпләнелә. Махсус формула буенча без инде әдәби марафонны татар әдәбиятын интернет челтәрендә иң нык популярлаштырган кешеләрне ачыклыйбыз. Аларга безнең бүләгебез язучылар белән очраштыру, бик күп төрле китаплар һәм башка автографлы китаплар бүләк итү, һәм инде признание. Сәхнәдә махсус признание, аны инде күрергә кирәк, анда үзеңне тыярга кирәк. Димәк, лайклар буенча гына түгел. Лайкларнан накруткалар бар, башкасы һәм башка күпмедер дәрәҗәдә бер 3-4% ул исәпкә алынадыр, бит. Әмма дә ләкин монда башка бик күп параметрлар бар. Без бит инде хәзер шундый заманда яшибез, кеше бит инде ниндидер бер ады нәрсә эшләгән өчен бүләк көтә. Мәсәлән, шул безнең бит социаль челтәрләр өйрәтте нәрсә эшлисең, димәк шул вакытта сөймешле признание ул лайклар. Ләкин бүгенге заманда ул китап белән генә бүләкләү, ул бик үк түбән дәрәҗәдә бүләкләү, бәяләү түгел микән? Мәсәлән, шундый бер марафон бар, татарча хатасы язу. Анда иң күп хата тапкан кешегә iPhone
вәгъдә ителгән. Бу бит инде шулай ук минемчә бик күп кешене җәлеп иткән әйбер. Бәлки монда да мәсәлән өстәмә бер импульс тудыру өчен, өстәү өчен бәлки нидер кыйммәтле бүләкләр дә өстәргә кирәктер. Ленар, синең әдәби марафончы түгел икәнен күренеп тора, что син аңламыйсың. Менә безнең кичкән Сиңа акча гына булсын, Ленар дигән. Юк, ул бит инде мәсәлән рухи азык бар, ләкин без бит инде рухи азык белән генә хәзерге тормышта һәм дөньяда яши алмыйбыз. Матди байлыклар да кызыксындыра бит инде хәзер. Бер азарт дип әйтик, хәзер хәтта ябыгы марафоннары бар, әллә нинди марафоннар бар, битне матурлау марафоннары бар. Анда да бит син ул марафонны үткәч ябыгасың да, әле өстәп кемгәдер анда 100,000 меңне блогерларны, анда 50,000 мең сумлык бүләкләр дә бирәләр, акчалар да бирәләр. Без Ленар белән килешмәс идем, чөнки монда нәкъ шундый кешеләр катнаша, аларга акча ул нидер 5-нче, 6-нчы урында тора торган. Аларга ашарга җитмәме? Юк, мин аларны кимсетәсем килми, ләкин алар өчен, алар беренче чиратта күңел байлыкка саныйлар минемчә. Һәм күңел байлыгы ул күпкә кадерле икән аңлый торган кешеләр. Бу шундый шәп, алар моннан өстен дип әйтәсең килә. Шулай да әйтик, менә Раилә бу 6-нчы мәртәбә уздырыла, зур бүләкләр юк. Әйтик, безне карап утыручы бер меценат, безнең татарлар арасында гомергә булган, бар һәм булачак. Шундый кеше киләсе елга булышырга ярдәм итәргә тели. Менә киләсе елга ул мәсәлән, анда iPhone башка бер нәмә бүләк итәргә тели. Кая мөрәҗәгать итәргә һәм булырга мөмкинме ул? Әлбәттә, дәрәҗә һәм башкасы һәм өстәвенә бүләктә. Беләсез, мен Рифат белән килешәм, ул әдәби марафончылар моннан өстен, алар бик күп үзләренә сыйфатлар алар һәм башкасын әйбит. Һәм теге әти кушкан өчен генә барып килдем, әни кушкан өчен генә дигән шундый балачага бердән китә, алар кешеләр үз кулларына алар. Һәм менә монда меценатлар юк. Мин моны берничә дисәләр, ул бер 3 китапны ялт кына укый, татар китапларын укыйм, ләкин бу марафонда катнашканым юк. Ләкин бу тапшырдан соң бәлки чыннан да катнашып китәрмен. Ләкин әгәр дә iPhone да бирәбез дисәләр, мин бәлки чыннан да дөньяга чыгара башлар идем. Татар әдәбиятын, татар телен, үз туган телен iPhone биргән өчен генә белергә тиеш түгел. Аның күңелендә ятырга тиеш. Менә шуннан башланыр иде бәлки. Дөресен әйткәндә, сезнең конкурста әйтегез, талпыныш булыр иде iPhone. Аннан соң iPhone бирәсең дә, iPhone өчен башта булса, аннан соң кызыксынып китеп. Ленар, бер сорау. Теге конкурсның дәвамы бармы? Сез iPhone биргән конкурсның. Телефонда гына түгел бит инде шулай бит. Мин монда беренче чиратта әгәр кемдер ниндидер матди бүләккә омтыла икән, ул конкурслар бетә. Күңел байлыгы ул мәңгелек әйбер. Шуңа күрә Алла теләсә мәңге бара ул конкурс. Меценатларга килгәндә бер генә җавап биреп китәм, әйбит. Безнең җәй көне булачак балалар өчен конкурс. Менә балалар өчен менә мондай меценат булса, аларга шундый кыйммәтле бүләкләр белән балалар елмаеп, сөенеп кайтып китсәләр, аларның күңелләрендә шундый нур күрсәм, ул күпкә яхшы булар. Бигрәк итәгатьле инде безнең Раилә абыйда. Менә шундый шаккаткыч кешеләр, шундый бер тик тормый, бер конкурслар оештыра, тегесен эшли, монысын эшли. Чыннан да ярдәм итәргә теләүчеләр бар икән, зинһар өчен баш тартмагыз. Тагын да зурак проектлар эшләп булыр. Татарлар өчен һәм башкасын. Алсен ханым, сезгә сүзне бирергә. Нәрсә әтәрде катнашырга сездән? Өчен катнашу дигән әйберне һич тә кабул итә алмыйм. Әлбәттә, ул бүгенге тормышта кызыксындыру чарасы булып тора, ләкин менә мин әдәби марафонга ниндидер бүләк өчен килмәдем. Ләкин сезгә өстәп бултиваркада бирсәләр, тагы да күңеллерәк булыр иде. Әгәр бүләкләрне оныттык, монда әле икенче як бар Алсына ханым. Монда бер яктан караганда, чыннан да марафонда катнашу үзе бер кызык, шулай бит инде. Икенче яктан караганда, гомумән татар кешеләре, мин мәсәлән күп кенә марафоннарда катнашам, ничектер бердәмлек булсын өчен, ничектер үстерер өчен һәм башкасы. Сез менә иң элек нәрсә сезне этәрде анда катнашырга? Мин контакт челтәрендә күргәч, бу әдәби марафонны бик шатланып, кызыксындым тәртипләре белән. Чөнки балачактан әти-әни безгә китап укуга мәхәббәт уятты. Шуңа күрә эш белән антылып китәсең, китап укуга вакыт җитми, вакытны бит дөрес итеп бүлә белгәч, китап укырга да, рухи байлыкны арттырырга да, шул китапның шагыйрьләре, язучылар белән танышырга да вакыт табабыз. Сез конкурентларны күзәтеп бардыгызмы соң? Күзәтеп бардым. Аларның нинди китап укулары белән танышып чыктым һәм үземә язып куйдым, бу китапны укырга кирәк икән, бу бик кызыклы. Мин бу китапны укымадым бит әле дип.
Менә шундый уйлар, Анар фикерләр. социаль челтәрләрдә сез укыган китапларыгыз турында яздыгызмы? Киңәшләр бирдегезме? Менә шушы әйбәт бу Әйе. әсәр әйбәт булды, моны укырга кирәк. Бу must-have, ә монысын укымасагыз да ярый дигәнрәк. Укымасагыз да ярый дигән фикерләр булмады. Менә бу китап, бу авторның китабы бик эчтәлекле дип, без аның эчтәлекләрен куеп бардык. Һәм шәхсән үзебездән дә сораучылар булды, үзебезнең социаль челтәрдә турыдан-туры сораулар бирүчеләр дә булды. Бу китапны каян алдыгыз, ни өчен укыйсыз, эчтәлеге бик яхшы икән, ничек таныштыгыз дип, менә шундый Күбрәк проза әсәрләре укыдыгызмы яки шигырьләрме? шигырьләрдә, прозада. Мен шул сорау бар. Сезнең Проза үзегез күбрәк. өчен нинди иң зур ачыш ясадыгыз? Бәлки үзегез өчен кайсыдыр язучыны яңадан ачкансыздыр, бәлки яңа исем ачкансыздыр. Шул турыда фикерегезне әйтсәгез, кем иде ул? Гөлсинә Галимуллина. Мин анда язучы барын белми идем. Менә безнең тамашачыларыбыз да Үзләре үзләренә язып Әйе. куйганнардыр, кайтып карарга, шуны кызыксынырга, шулай бит. Рәйлә бу тагын бер әйберне әйтсәгез, моңа кадәр сезнең әйткәнегез бар, 98% хатын-кызлар катнаша дип. Ир-атларны ничектер җәйле бит булдымы бу елда? Хәзер 96% калды. 96%. Без тиз алга барабыз. Егетләр, малайлар саны арта, күбрәк яшь укучылар, малайлар, егетләр, анда менә безнең Сәвия Тимершина дигән ханым, аның 17 укучы, мәктәп укучысы үз артыннан ияртте. Аның командасында бик малайлар бар, шулай ук Казаннан укучылар бар, Алсиянан укучылары малайлар бар. Алия Борханетдинова безнең гран-при иясе, алар гаиләсе белән ире, хатыны, 2 баласы бергә укыдылар һәм үз артыннан 100дән артык кешене ияртте әдәби марафонда. Мин тагын бер серләрне әйтеп китерим. Әлеге 21 көн дәвамында марафончыларны без бер чатка җыябыз. Бер чатка җыябыз, алар дуслашалар, аралашалар, фикер алышалар һәм интернет аша мин әкрен-әкренләп кешеләрне үзгәртү, перезагрузка ясый башлыйм, мотивация эшим һәм ахыргы тантанада мин һәрбер әдәби марафончы алдында мотивацион тренинг белән чыгыш ясыйм. Һәм безнең әдәби марафончылар алар бер баш, 2 баш югары булып чыгалар. Кешенең үзенең үзгәрүен, яшьлыкка үзгәрүен максат итеп дә куябыз. Ел сайын сез шулай ук кайсы китаплар иң популяр, иң күп укылган китапларны сез язып чыгарасыз. Шулай бит. Быел ниндиләр булган икән, без моны белербез. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналда Таяну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. 6нчы мәртәбә уздырылган Россия күләм әдәби марафон турында, онлайн әдәби марафон хакында сөйләшә башладык, нәтиҗәләр хакында сөйләшәбез. Беренчедән, Рифат, сөйләштек ир-атлар хакында, менә 96% хатын-кызлар булган, хәзер 98-дән 96-га төшә. Ни өчен ир-атлар шулай, алар укымыймы, катнашырга теләмиме? Минемчә, татар илләре күбрәк тыйдаграк инде алар. Алар мөгаен китабында укыйдыр, ләкин аны монда бит инде икенче ягы да бар. Аны интернетка куяр өчен бәлки күпмедер вакыт кирәктер. Ул шуларда бәлки нәрсәләр эшләп, ниндидер акча эшләр белән мәшгульдер. Безнең бит нәрсәң, безнең теге традицион татар гаиләләре булгач, ирләр күбрәк эшли, хатын-кызлар күбрәк китап укый дип әйтик инде. Килешмәс идем, ир-атларда күбесе укыйлар, шулай бит. Синең дә гаиләдә әтиң Гаиләдә минем дә әти күбрәк укыйды, әле дә укый. Минем ирләрнең укымавында бер сәбәп бардыр димен. Безнең татар әдәбиятында жанрлар тарлылыгы бар дип уйлыйм. Әйтик, фэнтези, детективлар юк. Ирләр хатын-кызлар өчен романнарны укыйсы килеп тормыйдыр. Бүгенге көндә хатын-кыз романнары Аллага шөкер бездә бар. Зифа Кадырова да, аны да ятып укыйлар. Менә Гөлсинә Галимуллинаны әйтеп үттегез. Газабануны бер вакытны бик каты укыдык, хатын-кызлар. Гөлчәчәк Галиевалар бар. Әмма фэнтезилар, детективлар, ирләр укырлык безнең әлегә миңа калса юк, бәлки тарихи романнар бардыр, бар инде алар, аларны укырга мөмкиндер. Әмма шулай ук аларның пассивлыгы сизелә. Безнең ирләр күбрәк яза. Менә как раз менә шу урында тагын нинди без мәсьәләне хәл итәбез, аны күрергә һәм шишергә ярдәм итәбез. Без язучылар белән китаба укучылар арасында араларны якынайтабыз. Безнең хәзер вакытта әлеге марафонда Гөлсинә Галимуллина үзе катнаша. Аның 6нчы марафонда 80-ннән артык кеше аның китабын укыдылар. Айгөл Әхмәтгалиева үзе катнаша. Гөлүсә Баталованың катнашканы бар. Эльвира Сафинаның катнашканнары бар. Менә Рифатның күпмедер дәрәҗә катнашканы бар.
Һәм Бу бит бик шәп, чыннан да күз алдыгызга китерәсез. Менә ул бит хәзер без укыйбыз элекке китапларны. Менә замандашларың белән шунда ук аралашып шул онлайн кайсы язучылар үзенең китап укучылары өчен ачык. Бит, алар инде аларның китапларын күбрәк укыйлар. Бәлки әле алар хәзер ишеткәч тагы да күпәерләр киләсе елларда. Мәсәлән, Рабит Абибатулла, аның китабы бар, или башы, ул менә автограф белән китабын бүләк итте. Әлбәттә, Рабит абыйны якыннан белгән килеш, аның китабын укыйсы килеп китте. Әле ул миңа монысында тагын бүләк итте, тагын автограф белән. Мин киләсе марафонда тагын кемне укыячакмын? Әлбәттә, Рабит Батулланы укыячакмын. Бер ел укымый торасызмы Раилә? Кая бер ел? Анда квартал сайын үтә. Квартал сайын. Без, мәсәлән, 1 апрельдә 7-нчесе башланып китәчәк. Без инде монысында 1000-гә якын кеше катнашыр дип уйлыйбыз. Гомумән 100 булса 300, ягъни 3-4 тапкыр артса, без бик шат булыр идек. Дөньяның без Финляндия татарлары, Австралия, Германия һәм башка бөтен дөньяда татарларның да әлеге проектта катнашуларын көтәбез. Хәзер безне тыңлап торалар, шулай бит. Раилә әфәнденең фикерен дәвам итеп, минем дә фикерләрем җыелып килде. Мин инде үзем татар әдәбияты укытучысы буларак, бүгенге көндә яшьләрне менә нинди әсәрләр белән кызыксындырырга соң. Менә сез әйтеп торасыз инде авторларның үзләрен күреп, алар белән бергә эшләгәч, укучыларның да теләге арта дип. Безнең инде бүгенге көндә, әлбәттә, мин яшермим, мәктәп укучыларын әдәбият белән кызыксындыруы авыр. Чөнки аларның хәзер күбесе гаджетлар белән бәйле бит инде, шулай бит алар аның белән күбрәк кызыксына. Гомумән татар әдәбияты аларга күпме керә? Атнага бер тапкыр дәвам итеп әйтәсем килә иде. Менә бүген көндә безнең менә сез жанрларга да тукталып уздыгыз. Безнең егетләргә менә минем егетләр булган сыйныфлар шактый, һәм алар күбрәк драма әсәрләрен укырга күбрәк кызыксыналар, ягъни рольләргә бүленеп укырга яраталар алар. Шуңа күрә алар өчен шундый гади генә репликалар белән укырга алар җайлырак һәм җиңелрәк. Һәм аларга үй эше итеп, нәрсәне нинди дә булса әсәрне үй эше итеп укып килергә бирәсең икән, һәм инде киләсе дәрестә бөтенесеннән дә җавап ишетермен дип уйлап булмый. Шуңа күрә без күп очракта әсәрләрне менә шу атнага бер тапкыр гына булса да керсә дә, дәрестә укыйбыз, дәрестә анализлыйбыз. Һәм инде мин менә безнең авторларга да бер атнасына бер мәртәбә гафу ителгән бер дәрестә генә кызыксын уятып буламы? Бит 45 минут. Венера, булмый. Чөнки менә безнең инде 2 дәрес татар теле, бер дәрес әдәбият бит инде. Әлбәттә, моның белән генә эшне алып барып булмый. Чөнки алар бер дәрестән соң икенче дәрескә инде аны оныталар диярлек. Һаман да шул укытучының артистлык осталыклары белән генә исендә калдырмасаң, һәм шулай ук безнең бит инде күрсәтмәлек чарасы хәзер. Без менә күпчелек авторларны, алар инде билгеле исән түгеләйме, аларның инде презентацияләр аша, әле аның бит видео язмаларда сакланып калмаган кайсы берләр. Мисал өчен Гадел Кутуйлар булсынмы ул һәм башкалар. Менә бүгенге көн язучыларын да дәресләргә кертергә иде. Менә мисал өчен шушы Рифатның иҗатын әйме, безнең яшьләр безнең иҗатын дәресләргә кертеп, менә шунда ук аларның үзләрен чакырып ук дәресләрне оештырсаң, минемчә әлбәттә бу аларда ул тагын да кызыксыну уятыр иде. Чөнки алар сорап ук торалар. Бу әле исән, менә Роберт Миңнуллин үтәбез, юбилейда булып бит инде. Бу абый бит әле исән. Мин аны телевизордан күрдем. Ул Инстаграмда да бар. Әле бит әле беләсезме, шунысы кызык, әйе. Мин сорыйм да инде безнең кайсы язучыбыз Инстаграм битендә бик актив рәвештә диюгә, алар инде мыеклап диләр. Чөнки Роберт Миңнуллин шулай исләр. Ләби бабый да бар әле, Лерон, шулай ук. Ләкин Роберт Миңнуллин шулай да активрактыр дип саныйбыз инде, менә үзегез дә әйтеп уздыгыз. Шуннан да менә интернет шелтәрләре аша безгә яшьләрне күбрәк җәлеп итү зарур. Социаль шелтәрләр безгә бик зур мөмкинлек бирә. Әйтик, күптән түгел татар китаплары, балалар өчен татар китапларының күплегенә шаккатым, шул кая сыйфатлы чыгарасы икән, шул кая кызыклы. Һәм аларны менә танытуның бер ысулы, мәсәлән, шул Инстаграм шелтәрендә әйтик, Ландыш Нигъмәтҗанованың бит инде бик күп беләсез, балаларын чыгара, яясын, аның 206 мең язылучысы бар. Әйтик, Ләйсән Гыймаевның 119 мең язылучысы бар. Әгәр дә мәсәлән ул татар китапларын шушы аккаунтлар аша рекламаласам, минемчә ул бик зур пропаганда булыр иде. Чөнки кайсы матбугат чарасы әле бүген 206 мең тираж белән мактана ала. Шуңа күрә һәрхәлдә менә шушында безнең артистларны һәм социаль шелтәрләрне, ресурслар алар җитәрлек, алар кем әйтмешә аяк астында, аларны кулланырга кирәк һәм аңлы рәвештә алардан файда таба белергә кирәк.
Хәзер блогерлык, татар блогерлары да артып тора. Алар белән эшләүче безнең татар китап нәшриятында бик күргәнебез юк име? Башка дәүләт оешмаларының да татар блогерларын рәхәтләнеп файдаланырга, акчагамы, бушкамы, ниндидер бартергамы мөмкин. Миңа калса Элвин Грей да укырга, аның әлегә күбрәк язылышлар, аны бөтен балалар укый. Элвин Грей дәреслекләрендә дә бар инде хәзер. Башкортстанның башкорт теле дәреслегендә Элвин Грей бар. Менә гимназия үрнәгендә әйтеп китәс килә, хәзер вакытта әдәби марафонны һәр өлкә, һәр төбәк үзе үткәрә ала. Әдәби марафон артына авыл, мәктәп, төбәк, регион куйырга һәм әдәби марафон Измә дип үтте. Мәсәлән, әдәби марафон Измә мәктәбендә Саба районында үткәрде, Гөлсинә Галимуллина тәкъдиме белән. Балалар 21 көн дәвамында китап укыдылар. Анда 26 кешене без килеп бүләкләдек. Әмма дә ләкин кайбер укытучылар бар, үткәрәләр әдәби марафонны үзләрендә. Кешеләр, балалар китаплар укыйлар да, аның эчтәлеген, кыскача эчтәлеген дәфтәргә язалар, офлайн версиясе. Менә 10нчы гимназиядә Алсина үткәрә башлады. Бездә 10нчы гимназия Авиа төзелеш районында урнашкан Казан шәһәренең 1нче сыйныфтан башлап, урта сыйныфлар, өлкән сыйныфларда 1 марттан башлап без инде әдәби марафон башлап җибәрдек. Башлангыч сыйныфлар безнең дәфтәргә язып баралар көн сайын. Авторы һәм кыскача нәрсә турында укылган. Өлкән класслар инде безнең интернет челтәрләренә куеп алалар. Ягъни атнага бер генә түгел, көн сайын шундый гадәт формалаша. Укытучылар инде көн сайын тикшереп барабыз. Укып килделәр. Укытучылардан сорыйсым килә, ул яшүсмерләр, ул мәктәп укучылары нинди әсәрләр укый? Алар аны яратып укыймы? Кирәк булганга укыймы? Нинди әсәрләр кирәк аларга? Әсәрләр без тәкъдим иттек башлангыч сыйныфларга Муса Җәлил, Абдулла Тукай, Абдулла Алиш. Югары сыйныфларда алар инде үзләре сайлыйлар. Шулай ук без тәкъдим иткәнне Гөлсинә Галимуллина бөтен китапларны укып чыктык. Сораучылар юкмы? Нишләп менә Гарри Поттер кебегрәк татарчалар юк дип әйтүчеләр, андыйлар юкмы? Балалар ниндидер шундый веб заманында маҗаралар укыйлар безнең. Аның татарча тәрҗемәсе бар. Хоррорлар, менә зомбилар турында Марат Кабировның ярый бер нәрсәсе бар инде. Менә юк ишандай берләр. Алар бик ошарлар. Поттерның татарчага тәрҗемәсе чыкты. Ул менә безнең гимназиядәгенә дә, безнең инде бик шундый яхшы мөгаллимнәр эшли, инглиз теленнән турыдан-туры татарчага тәрҗемә итеп, без үзебезнең мәктәп ишендәгенә дә менә ул Гарри Поттерның татарчага тәрҗемә китабын бастырдык. Безнең бит хәзер аудио язмадагы әсәрләр дә шактый. Хәзер безнең менә Тат книга фондта битен ялгышмасам, бик күп әсәрләрне аудиолаштырды дип әйтәсе киләме? Анарысын китапларга килгәндә 3D форматындагы безнең Энҗе бөртеге дигән китаплар чыккан иде, күргәнсез аларны. Телефонны якын китерәсең дә, рәсемнәр җанлана. Менә шул китапка мин үзем беренче ратан бик рәхмәтле, ул башлангыч сыйныфларда гына түгел, зур сыйныфларда да шул кадәр менә кемнәр бик шулай салкын караган укучылар шул рәсемнәрне күргәннән соң үзләренең дә менә шундый китаплар уйлап чыгарасы килә башлады. Теге бик зур күләмле булмаса да, менә бу әсәргә эшләп карасак ничек булыр микән мисал өчен. Менә минемчә балаларның менә һаман да менә шушы гаджетлар белән дә бәйләп үзебезнең әдәбиятыбызны алга сөрергә кирәк. Булган мөмкинлекләрне кулланырга кирәк дип әйтәм. Гарри Поттерны телгә алды. Без инде 10 ел буе сөйлибез, тәрҗемә итәргә кирәк, Гарри Поттер кебек әсәрләр кирәк. Менә жанр кытлыгы турында да сүз чыкты. Ни өчен без мәсәлән һаман Гарри Поттерга ябышып, үзебезнең оригинал татарча язылган һаман да әсәрләр пәйда булмый. Ни өчен авторлар юк? Менә син Рифат нәшрияттә эшлисең, әйме? Шушы бүлектә бит инде балалар, яшьләр бүлегендә сезгә мәсәлән бармысың сезнең анда иҗат итүчеләр, шушындай әсәр тудыра алырга ниндидер өмет белдерүчеләр? Конкурс уяту бәлкем ничектер? Юк бит, күрдем инде. Әлбәттә, моны язучылар берлеге шаят тиештер дип саныйбыз, чөнки без бит инде мөхәррирләр үзебез, әлбәттә без беркадәр шагыйрьләр дә бар арабызда, язучылар да бар. Ләкин без моны үзебез генә булдыра алмыйбыз. Булдыра алганча һәммәбез эшләргә тырыша. Ләкин кызык итеп ясар өчен мөгаен ниндидер чынлап та сез әйткәнчә конкурслар оештырырга кирәктер. Бусы белән килешәм. Һәм Эльвинаның бер фикереннән әйтәсем килә, ул гаджетлардан балаларны тартып аласы иде инде. Чөнки гаджетта утырып, менә мин үземнән беләм, бер файдалы
мәгълүмат та алып бетереп булмый, башка нәрсә эшләп булмый. Менә аерым бер китап укысаң, һәм икенче төрле дөньяга икенче төрле күзләр белән карый башлыйсың. Моны инде үзгәртеп булмый торган, чынбарлык итеп кабул итер вакыт түгел микән? Юк, әлбәттә, аны бер кадәр кызыктырырга кирәк, ләкин шул гаджеттан тартып алырга ясарга кирәк. Ул анда калырга тиеш түгел. Баланс турында сүз барадыр. Yok, ул гаджеттан берничә біз баш тарта алмыйбыз, чөнки ул глобализация шартларына ул дулкын булып киткән. Ләкин менә шушы гаджетларны безнең үз файдабызга кулланырга кирәк. Аны борып, гаджеттан калдырып, ул китап укырлык булсын. Yok, шул гаджеттан укысын, нинди начарлыгы барсын. Гаджеттан китап укыса, аның бернинди начарлыгы юк бит. Бу чыннан да бу бик актуаль мәсьәлә. Моның турында мин уйлыйм әле безнең башка тапшыруларда тагын без аралашырбыз, сөйләшербез. Эльвина, татар әдәбиятын популярлаштыруда нәрсә таян ноктасы булырга тиеш дип исәплисең? Тапшыру башында ук әйттек рухи байлык турында. Әлбәттә, рухи байлык ул синең үзеңнән генә барлыкка килми, синең тирәлек нинди булудан барлыкка килә. Гаилә, әлбәттә, мәктәп, синең эш урының, гомумән әлбәттә син үзең. Һәм әгәр дә син үзеңнең үз аңыңа таянмыйсың икән, һәм әлбәттә тирәлектәге фикерләргә таянмасаң, минемчә син татар әдәбиятында гына түгел, гомумән үзеңнең киләчәгеңне күрә алмаячаксың. Безнең бирдә сөйләшкән фикерләр исәпкә алыныр һәм тиешле кешеләр ишеттер дигән теләктә сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.